Исәнмесез, эфирда Татарстан хәбәрләренең кичке бәйрәм чыгарылышы. Студиядан сезне Илгиз Шәкуров сәламлый, безнең бүгенге чыгарылышта. Чәчәкләр ярату билгесе. 8 март зур бәйрәм бит инде. Хатын-кызлар без аларсыз яши алмыйбыз. Чәчәк кибетләрендә бүген чират. Татарстан ир-егетләре үзләренең яратканнарын ничек сөендерә? Бу хакта тулырак безнең репортажда. Хатын-кызның бүтән матурлыгы, бүтән күрке ана булуда. Бу безнең өчен бик зур бүләк иде инде. Барлык гаиләбез өчен. Бәйрәмне бала тудыру йортында каршылаучы әниләр белән Рузәл Шарипов аралашып кайтты. Тукай районында яшәүче ир-атларның саны хатын-кызларга караганда күбрәк. Бу республикада бердән-бер шундый күрсәткеч. Моның сыры нидән гыйбарәт? Быелгы ел башыннан безнең районыбызда инде 48 бала туды. Шуның инде 26-сы малай кеше, 22-се кыз бала. Бары тик ир балалар тәрбияләүче гаиләләрдә Илдар Сафиуллинда булып кайтты. Әйдәгез бүгенге тапшыруны көннең иң күркәм мизгелләреннән башлыйк. Матур көйләр, чәчәкләр бәйләме һәм ханым туташларының шат йөзләре. Буларның барсын бер юлы Казан сәүдә үзәкләренең берсендә очратырга була иде. Монда Росгвардия идарәсе оркестры кызларга музыкаль бүләк ясады. Шла иштем, шады, вообще самый лучший, очень круто. Бөтенегезне бәйрәм белән. Бик тә кызык булды, түбәтәйләр киеп. Ансы менә прям вообще бик кызык та булды инде. Һәр хатын-кызның бүләкле буласы килә, шундый зур бәйрәм, шундый каты музыка, шундый кызык, бик зур бүләк бу. Безгә хатын-кызларга кайфны күтәрергә өчен ирләрдән күп әйбер кирәкми. Чәчәк бирсәләр, менә бүгенге шулай оркестр уйнады. Сигезенче март елның иң чәчәкле бәйрәме ул. Бүген уңга карасаң да, сулга карасаң да чәчәк бәйләмнәре күтәреп баручыларны очратасың. Чәчәк сатучы кибетләр иртәнге 7-дән ачылган. Бәйләмнәрне җыеп өлгерер өчен төне буе эшләгәннәр. Быел ләлә белән розаларны күбрәк алалар икән. Мимоза, хризантема, ирисләргә дә ихтыяҗ зур. Чәчәкләр ярдәмендә хисләрне сүзсез аңлатып була диләр. Ир-егетләр бу фикер белән килешәме? Безнең бүгенге чыгарылыштагы иң матур репортаж. Кызылы, сарысы, агы, хәтта яшеле дә бар. Чәчәк кибетләрендәге матурлыктан күзләр камаша. Бу көннәрдә монда төп сатып алучылар ир-атлар. Олысы да, кечесе дә кадерле кешеләрен сөендерергә ашыга. Хатынга, кызга, аннары коллектив, мы тоже кутладым инде, анда тоже хатын-кызлар, медиклар, анда тюльпаннар, бик матур бәйрәм. Күркәм бәйрәм. Хатынымны, әниемне, кызым да бар, кызымга да әле алырга кирәк. Үземә дә рәхәт, чәчәкләрне биргәндә. Чәчәк шаукымы узган ялларда ук башланды ди сатучылар. Алдан заказ биреп куючылар шактый булган. Интернет заманы үзен сиздерә. Чәчәкләрне онлайн гына китертүчеләр дә күп. 8 мартны ләләләр көне дип атап булыр иде. Күпчелек ир-атлар бәйрәм уңаеннан үзләренең яратканнарына нәкъ менә шушы чәчәкләрне бирә. Икенче урында розалар, аннан соң менә шундый җыелма бәйләмнәрне дә еш сайлыйлар. Соңгы елларда аларның менә шундый зурлары аеруча популяр. Чәчәкләр сайлаганда белгечләр берничә кагыйдәне истә тотарга кирәк ди. В основном, по возрасту, это первый критерий. Чәчәкләрне гүзәл затның яшенә карап сайларга кирәк, кызларга тынычрак, ханымнарга якты төсләр килешә. Букетның зурлыгы аның бәясенә бәйле, гадәттә иң зур чәчәк бәйләмнәрен әниләргә алалар. Но маме всегда берут побольше. Хәләл җифетем хатын ярата пионовидныйларны. Шулай ук розалар булсынмы, тюльпаннар булсынмы, хатынның әнисенә инде розаларны алдык ярата дип. Кызга, кызыма инде алдык. Тоже шундый кичкенә генә тюльпаннар. Вы знаете, в этом году лилии. Почему лилии? Хочется, чтобы был приятный запах и чуть подольше стояли. Для жены покупаю, вот 43-й год уже, мимоза. Самые любимые цветы. Она от меня ждет только мимоза.
Күпчелек чәчәкләр безгә Голландия һәм Эквадордан кайтартыла. Киштәләрдә үзебездә үстерелгәннәре дә бар. Логистик мәсьәләләренә бәйле рәвештә быел бәяләр арткан. Әзер чәчәк бәйләмнәре 1000 ярымнан башлана, ләләләр 120 сумнан. Базарларда бәяләр бераз гына очсызрак, әмма бүген сатулашып торыр көн түгел ди иратлар. Мужчины улыбаются и шутят, и нас поздравляют. Ну, в общем, у людей настроение хорошее. Менә шундый ул төсле һәм гүзәл бәйрәм. Чәчәкләр бер атнада сулса да, күрсәтелгән игътибар ел буе истә калачак. Яратам дип әйтмәсәң дә беләм, сөю билгеләр бит алар, сөю билгеләр бит алар. 8 Mart zor bəyram bit indi. Xатын kızlar biz alarsız yaşay almayız. İsən bulsunlar, ömürlükкә матур булсыннар. Барыбыз да яратык. Илгиз Шәкүров, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Хатын-кыз өчен иң кадерле бүләк дөньяга собые аваз салуы. Без бүген Россиядә туган көннәрен билгеләп узучы 5 танылган иратны таптык. Кино артисты Андрей Миронов, музыкант Сергей Никитин, фигуралы шоу буенча танылган тренер Алексей Мишин. Татарстаннан эфир телеканалын булдырган медиа-менеджер Андрей Григорьев, шулай ук хезмәттәшебез Татарстан хәбәрләре алып баручысы Фәнис Камалда бүген туган көнен бәйрәм итә. 8 мартта кемнәр сөенеп собыен кулына ала, шундый әниләрне Рүзәл Шәрипов котлап кайтты. Әле юклый әле. Бәйрәм белән котлыйм сезне. Рәхмәт. Чулпан Мөхәммәдуллина бүген бәйрәм котлауларын телефон аша кабул итә. Нәнизиләгә дә әтисеннән тәбрикләүләр яңгырый. Бу аның тормышындагы 8 март. Кызының дөньяга аваз салуын Чулпан аеруча зарыгып көткән. Чөнки табиблар алдан ук ул бәйрәм көнендә туарга мөмкин дигәннәр. Бу безнең өчен бик зур бүләк иде инде. Барлык гаиләбез өчен әни булу иң зур бәхет дип уйлыйм. Борчылган вакытларда була, шатланган вакытларда була. Фәлигез ничек? Башта яхшы, рәхмәт. Мөхәммәдуллиннарның бу икенче балалары Әмилә исемле кызларына 3 яшь, әтиләре малай турында да хыяллана. Малай артынан әлбәттә, ансы килергә кирәк булачак. Башта булышырга кирәк. Кызлар белән булмас. Зиләнең авырлыгы 3 килограммда 80 грамм, буе 50 сантиметр. Сәламәтлеге дә яхшы. Казанның медицина университеты клиникасында бүген әле бер малай да дөньяга килде. Бик зур бүләк. Һәрбер хатын-кыз балаларын көтеп ала бит инде. Һәрбер хатын-кызга насыйп итсен балалар тавырга. Бала тудыру йортында бүген бәйрәм рухы аеруча нык сизелә. Һәр бәйрәмдә һәр гүзәл зат чәчәк бәйләменә лаек диләр. Һәм инде иң кадерле тормыш чәчәген әниләр үзләренә үзе бүләк итә. Яз кояшының беренче нурларына монда хәзер 20 бала сөенә. Барсының да сәламәтлекләре яхшы. Рүзәл Шәрипов, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Чәчәк бәйләмнәре, бүләк күчтәнәчләр, тәбрикләүләр сезгә булган олы хөрмәтебезнең кичкенә бер чагылышы. Рөстәм Миңнехановның Татарстан хатын-кызларына юллаган рәсми котлавы шундый җылы сүзләрдән башлана. Ул әниләребезне, хатыннарны тәрбиягә алып бала үстерүче гаиләләрне билгеләп үтә. Россиядәге укытучы һәм остазлар елында Татарстанда игълан ителгән милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елында хатын-кызның тормыштагы роле тагын да ныграк чагыла ди ул. Рөстәм Миңнеханов Бөек Ватан сугышы авырлыкларын кичкән мөхтәрәм хатын-кыз ветераннарга, сугыш чоры балаларына, махсус хәрби операциядә катнашучы егетләрнең аналарына, хатыннарына хөрмәтен белдерә. Сез Татарстаныбыз һәм тулаем дәүләт үсешенә зур өлеш кертәсез. Мөлаемлык, нәфислек һәм затлылык кебек асыл сыйфатларыгызны җуймыйсыз диелә котлауда. Рөстәм Миңнеханов гүзәл затларны социаль шелтәрләр ашада тәбрикләде. Язның беренче бәйрәме кояш нурларына, асыл затларның серле елмаюларына һәм ихлас хисләргә бай булсын дип язган республика рәисе. Сез безгә этәргеч җиңүгә, ямьле нур сезнең һәрбер караш, яныбызда булыгыз мәңгегә. 8 март халыкара хатын-кызлар көне белән. Безнең республикада ир егетләре хатын-кызларга караганда күбрәк булган бердән-бер район бар – Тукай районы. Әлеге мәгълүмат халык санын алу нәтиҗәсе буенча ачыкланган. Авылларында малайлар күбрәк туа, буйдак егетләре дә күп икән. Кемдер моны Чишмә суларына бәйләп аңлатса, кемдер Чаллы КамАЗ автомобиль заводы күршесе булуы тәэсир итә дип саный. Димәк, безнең алдагы репортажыбыз кызлар өчен менә егетләрне кайдан эзлисе. Егетләр, бүген бәйрәм. Әйдәгез кызларны котларга әзерләник. Бу дәрес бары тик егетләр өчен. Партларда уку әсбаплары түгел, кызларга дип әзерләнгән бүләкләр, кыңгырау урынына гармун тавышы яңгырый.
Кызлар монда бик кадерле, чөнки алар егетләргә караганда аз. Тукай районы Түбән Суыксу авылы мәктәбендә 189 егет, 167 кыз укый. Тукай районында ир-атлар хатын-кызларга караганда сан буенча күбрәк. Бу Татарстан районнары арасында бердән-бер шундый үзенчәлекле күрсәткеч. Хәзерге вакытта без Түбән Суыксу авылында ир-атларның күп булу әллә каян күзгә ташланып тора. Игътибар итсәк, йортларның, хуҗалыкларның төзек булуы да нәкъ менә шул хакта сөйли. Һәрбер эшкә ир-ат кулы тигән дигән сүз. Хәзер без Шакировлар гаиләсе белән танышабыз. Бу йортта 3 ир бала тәрбияләп үстерәләр. Ильяс бүген әнисе һәм дәвәнисенең ничек күңелен күрергә икәнен яхшы белә. Әникәшләре белән гөлләргә суда сибәләр, өй җыештыралар, бергәләп табын әзерлиләр. Шакировлар әнә шулай 3 малайны да хезмәт тәрбиясе белән үстерә. Һәрберсе үзенә бер төрле, һәрберсен аерым ашырга кирәк. Алар өчесе өч төрле, берсен ошатып һич ничек тә булмый. Кыз яки малай гына тусын дип фаразламаган Шакировлар иң мөһиме сәламәт, бәхетле булсыннар. Тәрбияләгәндә күбесенчә күрсәтеп инде, сөйләп түгел, үземнең үрнәкне күрсәтеп, киреңне шулай тәрбияли дибез инде. Чем больше, тем лучше инде. Мәсәлән, эштә тукталык диде. Ике катлы бу йортның нигезен Гөлүс бабалары салып калдырган. Ул эштә дә, гаиләдә дә чын устаз иде ди хатыны. Бабалары бакыйлыкка күчсә дә Шакировлар нәселе лаеклы рәвештә дәвам итә. Гөлүс Шакиров Нурлыгаян улы бик көчле укытучы иде, мәктәптә укытты. Ул 21 ел яшь инспекторлар отрядын җитәкләде. Республикада беренче урында алып кайталар иде. Шакировлар Тукай районында ир балалар үстерүче гаиләләрнең берсегенә, нәкъ менә шундыйлар бәрабәренә бу җирлек ирләрнең күплеге белән дан тота. Тукай районында 268 кешегә ир-атлар күбрәк. Ил күләмендәге халык санын алудан соң авылларда буйдак егетләрнең күплеге ачыкланган. Кияүгә чыгарга теләүче кызлар Тукай районына кайтсын диләр ЗАГС бүлегендә. Гаиләләрнең никахын теркәүче Энҗи үзе шулай эшләгән дә, ул теләче кызы. Бездә егетләр күп. Ләкин кызларның өйгәдер авылга кайтасылары килми. Быелгы ел башыннан безнең районыбызда инде 48 бала туды. Шуның инде 26-сы малай кеше, 22-се кыз бала. Монда ир балаларның ни сәбәпле күбрәк булуы фәнни яктан өйрәнелмәгән, тик аңлатма бар. Тукай районы ярчаллыга күрше, күп кенә яшьләр шәһәр читенә килеп төпләнә, йортлар салалар. Башка районнарда халык саны кими, ә монда арта бара. Тукай районында Аллаһ Тәгаләнең кудрәте белән малайлар күп булган гаиләләр, күп балалы гаиләләр саны байтак. Монда инде менә 9 балалы гаилә, 7-се малай, 5 балалы гаилә, 5-се дә малай, 3 балалы гаилә, 3-се дә малай. Булар бихисап күп. Туучылар саны әле тагын да артыр дип өметләнәләр, чөнки ел башыннан бирле 13 буйдак егет үзләре туып үскән нигезләрендә башка район кызлары белән гаилә кырып җибәргән. Тукай районыннан Илдар Сафиуллин, Ленар Хуҗахмәтов, Яңа Гасыр каналы. Бүген республикада яшәгән йөзләгән хатын-кыз иренең махсус хәрби операциядән кайтуын көтеп яши. Бәйрәм котлавы аларга онлайн булса да килеп ирешкәндер дип ышаныйк. Өметне югалтмыйча көчле булырга кызлар бер-беренә ничек ярдәм итә? Уланың эше, ул теге монда гына утырырга теләми. Үзенең дә теләге бар. Безнең илебезне сакларга. Һәм үзе дә аның характеры да шундый. Ронияның ире хәрби, Казандагы частьләрнең берсендә хезмәт иткән. Махсус хәрби операция башланганнан бирле ул шунда. Әни кеше балалары белән 1 ел дәвамында әтиләрен көтеп яши. Ирләр булганда без көчсез дип уйлыйм мин. Без бит инде беләбез, алар безнең җанында булышырга кеше бар, кибеткә барырга дисәң, ирләр теге янда гына. Алар булмаганда ул бит инде бөтенесен үзең, үз җилкәңдә. Ләкин хәзер безгә җиңелрәк ди Рония. Аның кебек үк ирләрен көтүче хатын-кызлар берләшкән. Барысы да герой хатыннары дип аталган фотопроекттан башланып китә. Бу күргәзмә турында без сөйләгән идек инде. Хатын-кызлар үзләренең ирләренең хәрби формаларын киеп фотога төшкән. Сурәтләре янында аларга атап язылган шигырь хатлары да бар. Ул проект безне тагында берләштерде. Хәзер инде вообще без теге бик шатбыз шулай аралашканга, бер-беребезгә булышып, ничектер менә туганнардан да якынрак кайбер кешеләр балалар белән булышабыз бер-беребезгә, даже менә теге аптекага барып килергә дә менә сорарга кеше бар.
Девчонки, давайте обсудим с вами дальнейшие наши действия по фотокниге. Хәзер алар менә шулай очрашып яши, 70-тән артып киткәннәр инде. Ирләренә терәк булу, аларга аз булса да ярдәм итү өчен тырышалар. Гуманитар ярдәм җыюда, маскировка челтәрләрен ясауда катнашалар. Балалары өчен остаханәләр оештыралар, мәдәни чараларга йөриләр. Хәтта бер-берсен бала тудыру йортыннан каршы алырга да туры килә. Для каждой из нас, жены военного, да, каждый свой мужчина, который там выполняет задачи, он уже герой. Бу хәрәкәтне әйдәп баручы Оксана да СВОдан ирен көтә. Ул үзе дә хәрби. Без үзебезне борчыган күп мәсьәләләрне шише алдык ди ул. Девчонки поняли, что это объединение, оно нужно нам. Безгә бергә булырга кирәк. Кызлар хәзер үзләре дә моны аңлый. Бик күпләр балалар бакчалары, мәктәпләрдә урын җитмәү белән очрашты. Бу проблеманы хәл иттек. Сәламәтлек белән бәйле мәсьәләләрне дә шише алдык. Бергә психологларга йөрибез, иң мөһиме, без бер-беребезгә терәк. Алар өчен бүген иң зур бүләк якыннарының тавышын ишетү. Хатын-кыз көчсез зат дигән сүзләр белән алар килешми. Без хатын-кыз булыр яратылган, безнең җанда туташ сабырлык. Хатын-кызның көчлелеген күреп, изен китеп хайран калырлык. Илгиз Шәкүров, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Иң күп хатын-кыз хезмәт куйган өлкәләрнең берсе Мәгариф тармагы. Балалар бакчаларында тәрбиячеләр, мәктәпләрдә укытучылар. Алар арасында бар гомерен балаларга белем бирүгә багышлаган шәхесләр бар. Киләсе репортажыбыз герое шундый олы йөрәкле кеше Рәмзия Муллахмәтова 51-нче елын мәктәптә татар теле һәм әдәбияты укыта. Бу атнада ул Татарстанның ат казанган укытучысы дигән мактаулы исемгә лаек булды. Рәмзия Муллахмәтова ярты гасыр буе балаларга туган телне өйрәтә. Ат казанган укытучы исеме алу белән аны иң беренче булып 137-нче мәктәптә укучылары котлады. Үзем дә яратам, алар да мине яраталар. Бу миңа иң бәхетле чорым дип атыйм мин моны. Бәхетле чор мәктәпкә эшкә килгәч тә башлана. Рәмзия ханым укытучылар нәселеннән. Бу һөнәрнең авыр, ләкин мактаулы булуын ул яшьтән белгән. Аңа берничә белем йортында эшләргә туры килә. Авылда да, шәһәрдә дә. Ятим балаларны да укыткан ул. Укучыларга туган телне өйрәтү өчен ул яңа алымнар куллана. Хәзерге заманда татар теленең дәрәҗәсе төшебрәк китте бит. Мин аларга бик аңлатам, балалар 14 теленгә белергә ярдәм итә татар теле. Француз телен генә карагыз, мен әйтәм, җе бар, ым бар, аң бар. Инглиз телендә бит татар балалар инглизчәне яхшырак беләләр ди. Алар тизрәк өйрәнәләр. Чөнки безнең ошаш хәрефләребез бар. Бала укытучыны яратса гына фәнне ярата ала ди ул. Укытучыны яратмаса, бала фәнне ярата алмый. Шуңа күрә мин аларга, балалар, мин бүген матурмы? Матур. Әйдә татар телен матур итеп өйрәнәбез дим. Менә ул да бик нык тәэсир итә. Мин моңарчы бер кабинетта укыттым, бик матур түгел иде ул. И шул кабинетта мин гел киемнәремне үзгәртеп тора торам да, балалар, кабинет матур булмагачтан, сез миңа карап матур иттереп, сыкланып торыгыз дип әйтәдерем. Рәмзия Муллахмәтованың укучылары халыкара бәйгеләр лауреатлары, олимпиада җиңүчеләре. Ул үзе дә конкурслар оештыра, иҗтимагый тормыш белән кайнап яши. Лаеклы ялга чыккач, мәктәптән китеп караган булган. Мин 70 яшым тулды да, киттем. Шуннан 1-4 ай тордым, и мине тагын чакырып алдылар. Мин сине килдем. Бик авыр булды. Менә шул хәтле авыр итеп кичердем ул эшләми торуымны. Чөнки мин балалардан башканы, и үземнең иҗатымнан башканы күз алдына да китерә алмыйм. Рәмзия Кәрим кызы 137-нче мәктәпнең иң тәҗрибәле укытучысы, яшь мөгаллимнәргә остаз. Мин әлеге мәктәптә беренче ел укытам. Мине берәр сорауларым, авырлыкларым булса, Рәмзия Кәримне һәрвакыт миңа ярдәм итәргә киңәшләрен бирә. Укучыларның әти-әниләре дә рәхмәтле. Минем балаларымны укытты, 2 баламны да. Аңламаган вакытта мин аңа һәр вакытта да шалтыратып, сорый алайдым. Үз хезмәтен бөтен көчен биреп, җаны тәне белән чын фидакарьләрчә башкара. Коллективта да Рәмзия Кәримовна хөрмәтле кеше. Бер елмаеп җибәрсә, бөтен укытучылар аның янына килеп, "Ой, Рәмзия Кәрим" дип йөриләр инде. Үзенең энергиясен башка укытучыларга да бирә. Без аны барыбыз да хөрмәт итәбез, яратабыз. Она человек, на которого хочется равняться. И детям, и учителям. Ел яңгырдан саклар өчен әни керек. Үйләрендә әниләре булса, мәктәптә укытучылары. Рәмзия Кәримовна йөзлегән балага йөрәк җылысын биреп, зур тормышка озатучы остаз. Үземнең хезмәтем белән аларны тормышка әзерләргә тырыштым.
51-нче елымны укытам. Ничек бу эшне яратмаска кирәк? Феруза Мәҗитова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Тонна кагаз участок территориясендә яшәүче йөзләгән кеше зары, гаилә низахлары, эшсезләр. Бу кадәр җаваплылык бер хатын-кыз җилкәсендә. Иңнәрендә погон, йөрәгендә кыюлык аның. Сүз Биектау районында участок полициясе хезмәткәре булып эшләүче Райля Мөхәммәтова турында. 18 участокка бердән-бер хатын-кыз ул. Эшкә 20 яшьтә килә. Әлеге катлаулы хезмәттә хатын-кызга хас нәзакәтлекне, нәфислекне ничек саклап калырга? Погонлы кыз белән Рания Абдрахманова танышып кайтты. Хәзер безне дә таныштырачак. Эш көне һәр көнне иртәнге 8-дән башланса да, тәүлек әйләнәсе тәртип сагында ул. Райля Мөхәммәтова Биектауның 8 урамы 5000 кешенең тынычлыгы өчен җаваплы. Участковый эшендә кыенрак служба. Шуңа күрә мин инде кыен эштән эшләргә башладым. Участковый эшен эшли алсаң, минемчә бөтен эштә дә булдыра аласың инде. Райля Мөхәммәтова Биектау кызы, Дөбияз авылыннан, гаиләсендә дә, якыннары арасында да хокук сакчылары булмаган. Әтисе машинада ерак араларга йөри, әнисе ягулык салу станциясендә эшли. Райля мәктәп скамиясеннән үк үзен полиция формасында күрә. Күрәсендә үтеп киткәндә формадагы кешене, ой, минем дә форма киясем килә дип, шулайрак. Башка эштә үземне күрмәдем. Юристлыкка укырга керәм дигәч, әти-әнисе каршы килмим. Тик укып бетерүгә участок полициясе хезмәткәре булырга теләвен генә борчылып кабул итәләр. 20 яшьлек кызны халык һәм хезмәттәшләре аптырап каршы ала. Халык инде аптырады башта. Хатын-кыз, әле кыз бала була торып, инде участковыйга эшкә керде дип, инде ничек эшләрсең икән син монда дип тора бара, инде нормальлашты. Халык арасында профилактика уздыру, мошенниклардан саклану юлларын аңлату, тәртип бозучыларны тоту, көн күрештәге бәхәсләрне шишу, каракларны фаш итү, булар барысы да участок полициясе хезмәткәре эше. Шуңа бу һөнәрдә ир-атларны күрергә күнегелгән. Тик нинди генә авырлыклар булмасын, үз эшемне яратам ди Райля. Төрле вакытлар була инде. Төнне дә чыгаралар. Соңда кайтам инде. Участковый эше инде ул бер яктан караганда психолог та буласын инде, сианда бер-берсе белән проблемаларын решать итеп, миңа халык белән эшләргә ошый. Райля Мөхәммәтова 22 яшендә полиция лейтенанты. Эшенә тугрылыгын җитәкчеләре дә ассызыклый. Участок хезмәткәре эше бик авыр. Төрле кешеләр белән инде үз эшендә һәм участок инспекторы ул халыкка иң якын полиция хезмәткәре дип әйтсәк була. Биектаудагы 18 участок полициясе хезмәткәре арасында бердән-бер гүзәл зат булган Райля шәхси тормышыннан вакыт таба. Ул кияүдә, эшем хатын-кыз булуыма комачауламый ди. Ия кайткач инде эштән бер бөтен проблемаларны, бөтен фикерләрне эштә калдырырга тырышасың инде. Игә инде үз ирең янына екіліп, елмайып кайтасың инде. Тормышын полиция белән бәйләгән кыз киләчәктә дә шушы тармакта эшләргә җыена. Биектауның иң матур участковыена уңышлар телибез. Биектау районыннан Рания Абдрахманова, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Элегелектән хатын-кызларның матурлыгын чәчкәләр белән чагыштырганнар. Хәзер технологияләр алга китү белән әлеге хыялларны үз күзләрең белән күрү мөмкинлеге дә барлыкка килде. Нейрон челтәрләр ярдәмендә бездә ТНВның яңалыклар хезмәтендә эшләүче хатын-кызларны чәчкәләр белән чагыштырдык. Бик матур булган, күрсәт әле миңа. Нинди матур чәчәк булган. Рәхмәт. Беләсезме, бу минем өчен бераз көтелмәгәнчә булды, чөнки минем беркайчан да үземне чәчәкләр белән чагыштырып караганым юк иде. Болай тормышта үзем ак розалар яратам, җәй көне ромашкаларга гашыйкмын. Ак розалар. Ак бәхетләр генә вәгъдә итәләр дип җырлыйсы килә инде хәзер. Минем дә шундый матур. Артымда да, каршымда да шундый роза чәчәкләре, роза гөле бит инде ул менә гөлләрнең асылы дип әйтергә кирәк. Бу шуннан да яз кебек. Кара нинди күк йөзе кебек чәчәкләр, шундый матур. Әллә алмага чәчәкләр инде. Ул шуннан да менә шундый факлык билгесе, ул сирәк чәчәк дип әйтер идем мин. Яш шикелле сап-сары чәчәкләр, теге язның беренче билгеләре. Менә хәзер 8нче мартка да менә шул чәчәкләрне алалар. Матур шундый. Мин зәңгәртис бик яратам. Һәм күзләрем төсенә дә туры килә, бик матур. Рәхмәт.
Әлбәттә, һәрбер хатын-кызга да чәчәкләр килешә, һәрбер хатын-кыз чәчәкләрне ярата. Менә бу фотога карагач та ничектер бөтенләй үзгәртеп куя кешене, ниндидер серлелек барлыкка килә. Иң яраткан чәчәкләр белән бер рәттән ул ирисләр, һәм мине дә менә шундый шәмәхә, матур, назлы төс итеп күрү күңелне сөендерә. 8 март шундай яңалыклар алып килде. Кадерле хатын-кызларыбызны тагын бер кат язның беренче бәйрәме белән котлыйбыз. Сәламәтлек, күңел күтәренкелеге, иминлек телибез. Чыгарылышыбыз шуның белән тәмам. Рекламадан соң сезне һава торышы белән иркә таныштырыр. Исәнмесез, эфирда хәзер чыгарылышым. Сүзне янәшнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Daniel Master компаниясе сөйкле хатын-кызларыбызны яз бәйрәме белән котлый һәм корпуслы җиһаз заказына 20% ташлама ясый. Ашыгыз, акция бар тик март азагына кадәр. Белешмәләр өчен телефон 2 167 166 телефоны буенча. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта. Бүгелмә Балаознакай Әлмәттә болытлы көн, явым-төшемнәр 0 градус тирәсе. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама ярышчалы Алабугада аязучан болытлы һава, җепшек кар явачак, температура 2 градус җылы. Төньяктан Актаныш Әгерҗе Менделеевскида болытлы, явым-төшемнәр көтелә, 2 градуска кадәр җылыта. Төньяк көнбатыштан Арча Кукмара Балтачта болытлы, явым-төшемнәр, температура 4 градус җылы. Көньяк көнбатышта Булгарбай Чүпрәлдә җепшек кар явачак, 3 градус җылы. Чиста Нурлат Мамадышта явым-төшемнәр көтелә, 4 градуска кадәр җылыта. Юлларда бозлау һәм кар көртләре зинһар өчен игътибарлы булыгыз. Башкалабыз Казанда аязучан болытлы һава, явым-төшемнәр көтелә. Температура көндез 2-4 градус җылы. Җил төньяк көнбатыштан уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 744 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 87%. Җирнең магнит кыры тыныч. Хөрмәтле гүзәл затлар, сезне 8 март бәйрәме белән котлыйбыз. Тормышыгыз сөенештән балкып торсын, һәрчак якыннарыгызның җан җылысын тоеп яшәгез. Сезгә ныклы сәламәтлек, бәхет, иминлек, муллык теләп калабыз. Әлегә менә шулар иде, безнең каналда калыгыз.